Исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Сейлән фестивале. Бүген 8 катнашучы финалистыбыз өчен беренче сынау көне. Сынауларның да ниндиләре бит әле? Алар ретро җырлар башкарачак. Инде аларга бәя һәм киңәшләрен бирүче мәртәбәле жюри белән танышыйк. Бүген безнең жюрида Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Россия Федерациясының ат казанган артисты Салават Зәки улы Фәтхетдинов. Исәнмесез, Салават абый? Юнәлеш бирбезләргә бүген. Мен күрә барысы да җырчы бер гат ишетгән сүз түгел. Дөрес аңласыннар. Татарда җырламаган кеше бик сирәк. Ну, әйбәтләре бик кирәк. Инде янәшәсендә уң ягында Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Филүс Каһиров. Билгеле, жюри каршында җырларга бик җиңел түгел инде ул. Аеруча шундый жюри каршында 3-4 метр каршында утырсыннар да, әйбәт, җайсызрак, ләкин шуңа тынычланып, барсына да уңышлар. Һәм инде безнең жюри агзаларын тагын да бизәп торучы татар эстрадасының якты йолдызы Эльвина. Сәлам сезгә. Безгә инде жюриларга бүген икеләтә авыр, чөнки балаларны менә шулай теге балаларга тавыш биреп утыру, балалар сөйләннәр тапшыру, ул шуннан да безнең өчен дә бик дулкынландыргыч момент диясем килә. Шуңа күрә барысына да уңышлар телик. Инде беренче көнебез легендар шәхесебез Илһам абый Шакиров истәлегенә багышланган. Аның кабатланмас тавышы милли көйләребезнең барлык моңын, хис тирәнлеген ача алган. Бүгенге көндә мәшһүр йолдызларыбыз да аның иҗатына сокланып, һәм инде аның иҗатыннан канатланып, илһамланып яшиләр. Беренче чыгыш ясаучыбыз ул башкарган Казан кичләре җырын сайлаган Рөстәм Хөсәенов. Каршы алыйк.
Kılıç alıp kılsan öyle de. Тын гына, мың аға. Хәсән Туфан сүзләре, җәмәгать. Менә инде шын гына, тын гына, мың гына, акты да акты Рөстәмнең моңы. Филүс әфәнде әйдәк сездән башлап. Шығышы мен тыңғына, мұңғына деп етмесім, тыңғына болмады, бик та не болды? Тавышлы болды. Нәрсе жырлаған, аңлап жырлый. Диапазоны әйбәт. Жыры үзіне туры келіп тұра, бик матур сөйлаған. Бейләнерлік әйбір тапмадым. Келешекте Рөстәмгә уңышлар, мындай жырчылар татар жыр сәнгатендә бик кирәк. 10. Салат Закиш. Бірінші болып шығыш ясауы жеңіл түгіл. Егет просто молодец. Планканы көтеріп қойды. Қалғандарын ішлер. Мен де шunu ойлап қойдым. Хәдәс эшләп бетерде. Рөстәмнәр бір қойды нашар булырга тиеш түгел. Мен моны раслыйм. Benim de балайда исем Рөстәм. Рөстәм деген исем ол бик зор исем. Мен күрә уңышлар телим. Улым сиңа, мен улым демейін де чөнки улым Рөстәм булгач. Ким генә булса Рөстәм булса улым дип шаярды бендәшәм. Бу ун сәйлән дигән сүзме соң инде? Сәйлән дегеннән мин инде Рөстәм булып көләмәсен. Мин 9 сәйлән куям, чөнки 10 сәйләнгә җырлый Илһам Шакиров кына. Рәхмәт, бик зур. Ә инде без Эльвина сезнең фикергә күчәбез. Мин дөрестән дә сокланып, рәхәтләнеп тыңлап утырдым сине. Тавышың да, үзең дә, чыгышың да бик матур булды. Миннән сиңа 10 сәйлән. Рәхмәт. Бу бик югары бәя безнең жюрилардан. Сиңа уңышлар һәм әле синең алда сынауларың бик күп. Егет булып үтерсең дип ышанып калабыз. Әйе, озатып калабыз. Рәхмәт. Авыз ачып җырлау гына әле ул җырчы булдым дигән сүз түгел. Өйрәндең дә, җырладың дип яшәүчеләр озын гомерле җырчылар булмый дип әйтеп калдырган Илһам абый Шакиров. Ә инде Әминәнең җырлавына килгәндә, ул җырлап кына калмый, ул күңелен бирә. Әйдәгез, Әминә Муртазинаны каршы алыйк. Yeşil hurma buyularında balanılıkta kalsırıp şalğıdı tepişen şaba batır yegit ki sulap yemli bula hacayının aylarına mahdur bula balanlara karları yemli bula hacayının aylarına mahdur bula Kiş salqını da hava yar, şınlı şanığa tağışı, düşman yağı, olğan tüzü, ova pişen pakosu. Yemli bula hacayının aylarına, mahdur bula balanlara karları. Yemli bula hacayının aylarına, mahdur bula balanlara karları. Şapkanı pişen aslarında jiljiləgə sibele Arıp yigit düştədi qaytqaş irgəsindən süyülə Yemli bula hacayının aylarına Dur bula balanlara karları Yemli bula hacayının aylarına Mahtur bula balanlara karları
Понятиесі бар. Әйе. Әрәмәдә баланлыкта батыр егет киң сулап, чалгытып пешән чаба, җаны кай җаны ашын уйлап. Эх, ямәле була җәйнең айларына, матур була баланара карлары. Эх, ямәле була җәйнең айларына, матур була баланара карлары. Матур була баланара карлары. Молодец. Алкышлар әлбәттә артист өчен бик зур бәя. Ә инде хәзерге заманда алкышлар гына җитми. Әгәр дә артистны видеога төшерә башлыйлар икән, монысы инде алкышлардан да зуррак бәя. Без күрдек, Салават әфәнде телефонын чыгарып төшерә дә башлады видеоларга Әминәнең чыгышын. Біріншіден, мен аны ғұмырым бойына айтып келдім. Bir қашанда, bir тапқырда қатын қыз жыршы білән ат жыршының шағыштыра қарамай. Алар ikisi iki лагер. Bir егет бірінші орында, қыз екінші орында деп ейсе керісінше әйтірге ярамай. Енді шулай ук планканы күтәрде. Әминә, молодец. Нәрсә эшләгән белеп эшли. Шушы эштә аңлап. Бу инде әзер артистка. Уңышлар телим инде. Балакайларыма уңышлар. Рәхмәт. Менә бит инде әйтәләр, кемдер әзер булып туа диләр, ә кемгәдер өйрәнергә кирәк диләр. Сәнгатьтә, бигрәк тә җыр сәнгатендә талант или бар, или юк. Аны ул әлләнде эшкә өйрәтеп балаларны, әлләнде эшләргә өйрәтеп була. Ләкин җырларга түгел. Аны ул миннән уйлыйм инде бигрәк тә моң. Ул тавыш ул кемдә дә бар. Моң Аллаһ Тәгаләнең бүләге дип әйтәм мин аны. Бу бала уже бүләкләнгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Аллага шөкер. Һәм инде сөйлән саны 9. 9. Без сезнең фикерегезне аңладык. Салават абый 9 дип әйтә икән Әминә. Бу бик югары бәя. Чөнки аның эталоны Илһам абый Шакиров, Әлфия апа менә инде алар 10лык җырлый. Хәтта мин ишеткәнем бар, Салават абыйның фикерен былтыр ул мин үземдә 9га җырлый дигән иде. Инде дуслар, Салават абый әйткән иде, 8-ге җырлар чакласа була. хатын кызның фикерен, һәм инде кызга карата фикерен беләсебез килә. Нәрсә әйтәсем килә? Әминәнең тәҗрибәсе күп икәне күренеп тора инде ул. Сизелә, чөнки ул барысын да аңлап эшли, үз аркылы үткәреп эшли. Шуннан да Салават абый әйтмешли, Әминә инде ул әзер артист. Мин сине бу фестивальдә күрүемә бик шатмын. Образыңа килгәндә дә, үзеңә килгәндә дә, син шуның кадәр матур кыз. Мин сиңа шундый зур уңышлар телим. Саклап калып, менә шушындый теге сихрилегеңне саклап калып, татар эстрадасында күргә язсын сине. Уңышлар ярыймы? Мин сиңа ун сөйләм бүләк итәм. Рәхмәт. Без инде әзер артист дибез. Бүген менә әгәр дә Әминәне сәхнәгә чыгарсаң, тамашачылар бик рәхәт итеп кабул итерләр иде, рәхәтләнеп ул җырлаганда ял итеп утырырлар иде. Шуңардан әле үсәсе бар, әле тавыш ничек үзен үзгәрүчән була тавышлар бит. Олар тавышына күчкәндә ничегрәк булыр. Менә шушы юлны үткәндә Әминә бик саклап кына үзеңне тавышыңны саклап кына үтергә насип итсен, һәм инде киләчәктә дә безнең сәхнәләребезне бизи торган, моңландыра торган җырчы артист булырга Ходай Тәгалә сиңа насип итсен. Рәхмәт. Әминә сүзне төгәлләп, Шундай акыллы матур кызлар. Белмим инде монда теге егеткә 10 балл бирдек тә, кызга ни булмый бит инде, төшереп булмый. Шуңа 10 балл инде. Он сөйлән, Әминә, котлыйм сине. Он Бик югары бал белән әлеге сәхнәбездән чыгып китәсең, һәм инде без сине озатып калабыз. Уңышлар. Молодец.
әсәрне нинди динамика белән башкарырга кирәклеген җыр үзе әйтә. Һәм инде әдрән диңгезне салмак кына, пышылдап кына башларга кирәк. Бу бит мәхәббәт турында җыр ди Илһам абый. Ә инде Сәид Галиуллин ничек әлеге җырны җырлаячагын без хәзер белербез. Edrendingiz, güzeldingiz, oy güzeldingiz. Kup yavlarını kürgendingiz, kürgen oldingiz. Tau batırı İskenderge, İskenderge. Can davası birgendingiz, birgen oldingiz. Edrendingiz, zengerdingiz, oy zengerdingiz. Koltukları yüzde sekiz, oy yüzde sekiz. Üznen batır ularına, ularına. Kürüjderden birgendingiz, birgen oldingiz. Üznen batır ularına, ularına. Kürüjderden birgendingiz, birgen oldingiz. Инде бу җырны тагын ничек ачып була микән дип тагын бер кат шак каттым җәмәгать. Дөресен генә әйткәндә, Сәиднең монда чыгыр алдыннан дулкынланганын күрсәгезсез. Һәм инде үзенең дулкынлануын җиңеп, шулай чыгыш ясау Сәид әфәрин. Син чын Сәид. Бу җыр җиңел җыр түгел ул. Әйбет, моны 10 яшьтә башкарыр өчен һәм аны шулай тамашачыларга җиткерә белүе. Минем күз яшьләрен чыгардың, Сәид. Мин калган бер сүз дә әйтә алмыйм. Сиңа 10 сәйлән. Рәхмәт. Рәхмәт. Салат абый. Мин Фирусны белән бер 11 сәйлән куя дип утырам инде хәзер. Бик сирәк җырны atan җырларның берсе. Чөнки бөтен кешедә бу җыры алынмый. Гомумән Илһам абыйның җырларына тотыну ул үзе бер батырлык. Чөнки Илһамнан соң җырлау мөмкин дә түгел, хәтта кайсы бер җырларны. Ну, молодец, мин сокланудан кала бернәрсә әйтә алмыйм. Плюс 9. Молодец. Рәхмәт. Салават абыйдан да 9 балл, бик югары балл өстәлде. Инде Эльвина. Сәйд, беләсеңме, син теге шыка шундый тыйнак кына булып басып тордың. Шундый тыйнак кына егеттә шуның кадәр көчле тавыш дип һич күз алдына китерә алмадым. Мин әлдә сүзсез калып утырам. Сихрилеккә күчердең син безне.
Şundan da şunday festival, kışlı tavuşlar. Ne min uylap oturam, olda nişik tavuş birge. Barısına da un seylen biresim kile. Men sana un seylen birem, hem sana zordan zor oңышлар tilesim kile. Tavuşunu sakla. Рәхмәт. Салават абыйның сүзләрен куәтләп, Илһам абыйның иҗатын, җырларын башкару җиңел түгел дигәндәй, безнең менә шундый балаларыбыз, яшь балаларыбыз нинди мираска кагыла бит. Алар Илһам абый җырлаган, шундый әдипләр Салих Саидашев көйләр язган, Таҗи Гыйззат, Флора Сөләймановалар бу җырларга өлеш керткән әсәрләрне башкаралар. Һәм инде минемчә, бу аларны тагын бер тапкыр байтадыр. Ә инде Сәйд, син бик зур сәйләннәр җыеп, моннан сәхнәбездән китеп барасың. Рәхмәт сиңа һәм уңышлар. Озатабыз. Рәхмәт. Әгәр кешенең җанында моң яшәсә, ул бер кемгә дә бер нинди дә явызлык кыла алмаячак дип санаган Илһам абый. Бик моңлы һәм мәрхәмәтле Самир Камаловны каршы алабыз. Кукушка сөйгәнә, сагуын сөйләп кенә. Килсәң инде иркән яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе дилмәреп. Уймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе дилмәреп. Уймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Зәңгәр чишмәләр шылтырап ага, нур сибә кояш кереп. Алма агачлар акчыл ябынган, иркәм синең кебек. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе дилмәреп. Туймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе дилмәреп. Туймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Günüm yoluma yaktı nurlar, alıp kil kübrek gidip. Ağızlı eller ezip birermen, sina büle gidip. Özledim bägърем sine, yıllar boyu dilmәреп. Туймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе дилмәреп. Туймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Туймасак мәңге туймас, күзләрем сине күреп.
Я, Менә булайdı. ничек, Ильвина, ірідеме көңілігіз. Bu jırda Sizге генә аталып жырлады булай. Min derleydi. hazır min de şunu dedik. Бик дөрес эшләде ул. Min de şulay deyip oylayayım. Nişik min dedi ona karayıp uzun bir şulam. Біздің сұрау башқарақ. Шундай бик тыйнак кына, бик матур гына, салмак кына башкарды бу жырны Самир. Миңа бик ошады. Менә аның теге ярарга тырышуы да юк иде. Теге үзен күрсәтүдә менә андый моментлар булмады. Ул тыныш кына басты һәм бу жырны миңа башкарды кебек тойдым мин. Шулай булды да бит. Моны егетләр дә сизде. Дөрес якка карады ул. Мин бик шатланып якка. куйдым. Мин бик шатланып куйдым. Шуңа күрә миннән сагын сөйлән, башкача булдырып булмый. Күп вакытта бит инде кеше сәхнәгә чыккач борчыла. Иң авыры җырчы өчен, иң авыры һәм иң куркынычлы матур җырларга тырышу. Матур җырларга тырышырга ярамый. Ул синде ничек бар, шулай бар бит инде. Аны артырып булмый, тембрыңны үзең тавышын үзгәртеп булмый. Менә шундан чыгып фикерне әйтәсем килә. Ябыштырып куйып булмый. Әй, аны өстәп булмый. Ул бар икән бар инде ул. Менә иң әйбәт сыйфат Самирның үзенә үзе ышану көчле. Bütün нота үзүрүнүндө, югарысында, түбән ноталарда Яңгырады. Рәхмәт. 9 дигәнең ата бугай инде, әйме? 9. Афәрин, афәрин сиңа. Менә Самир чыкты да нәрсәне дәлилләде. Кылану артык кирәкми. Әгәр дә күзләреңдә барсы да булса, әгәр дә күңелеңдә, йөрәгеңдә булса, аны без аны күз аша күрәбез. Ул аны тыныч кына менә игътибарны җәлеп итә бит. Ул бик мөһим әйбер. Молодец. Таңнарга сәүләйді. Әй 10. 10, афәрин сиңа. Озатабыз. Зур хөрмәт белән. Илһам абый бөек җырчы гына түгел, әле ул җырларның композиторда. Очрашу җырының көен нәкъ менә Илһам абый үзе язган. Динә Хәбибуллинаны каршы алабыз. Килик дуслар иделеңде сижеп, сезне сагынып кошлар кебек очып. Кош канатлары түгел инемдә, җыр канатлары минем күңелемдә. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, иң матур җырларны сайлап кына, иң матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, иң матур җырларны сайлап кына, иң матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Бүләк итеп чәчәкләр эзләдем, сезгә мин иң матур җыр эзләдем. Матур җыр таптым туган телемнән, моңлы көй оттым тургай телемнән. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, иң матур җырларны сайлап кына, иң матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, иң матур җырларны сайлап кына, иң матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Яхвар, ярамый микән бу җыры? Белмим, ишкән юк. Кызлар иделеңде сижеп, сезне сагынып кошлар кебек очып. Кош канатлары түгел инемдә, җыр канатлары минем күңелемдә. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә,
Жырларды сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Матур җырлар сайлагансың, яшә бу дөньяда сайрап кына. Инде Динәнең чыгышыннан мөкиббән китеп утыручы жюрига сүзне бирергә. Кирәктер Илвина атылып тора, сүз алырга. Biz Dine bilen bugün bir tüsteyken. Dine, bilesin bu narsa aytasım kira. Bana seni şunda tembrın uşadım. Ben şimdi tübenrek tembrlarını bir yaratam. Belki bizim de şunda bulgan kuredir, bilmeyim. Ama yaratam. Benim şunda sana bir kengeşim var. Sen sahneye çıktın değil mi? Hem var enerjini saldın da birdin bizge. Hem ahırga, jır ahırına bitti. Ezrektegi energiyang da kimde ordun. Bilesin mi tege tırışlığın görünüp durdu. Şuna göre sen şu balansını ezrek tutabilirge kirek. Şu energiyangni, şu kışingni dip aytganda jırның başından ahırına kadar şulay tigizgina bo'lib topshirishga kerak tomoshachiga. Yaxshimi? O'zing bek motor. Amma da lekin tirishasың. Azrak bu jir bit shunday jingilroq jir turunda, rahatlik turunda bu jir. Azrak jingilroq kerak edi balki chiqish asarga. Mendan senga 9 saylan bugun. Rahmet. Рәхмәт. Шуннан да сәхнә энергияны бик күп ала, ул кешене бик күп таләп итә. Салават абый. Birinchidan o'zinchalik tember. İkinciden bu jir katlalı tugul. Şuna göre bu edrendiğiniz tugul. Şuna göre bunda bu jirde his kürsütü tavuşunu kürsütü bitir bulmayı. Şuna göre bunda indi edrekine emosyonda kuşarak gerek. En mühim bir artist kişiye, sahneye men kişiye dürüst repertuar saylav. Şu ol mina kalsa beytelmeyin neçe parasın diye. Ne tegindi 50% bunguş dürüst repertuar saylav. Amin mesela Firuz Jırlan kaçtı jırlarını niçin yaratsam da mina jırlayalım çünkü min andan da matır jırlay olmayacak bu jırını. Şu an göre bu repertuar saylav bile bu akılın bir türü. Şu an göre mina oğuşlar diyeyim. Bu jırçı kişiye uylayı bile bik ne mühim nerse. Üzüşerlik tember mina bakit dileyim. Бәхет һәм ничә сәйлән? 9 сәйлән. 9 сәйлән. Әфәрин Динә. Куйылган. Куелган. Коллегалар белән килешәм, җырны солида белергә кирәк. Онысы бик мөһим. Аннан соң барыбер менә тырышып җырлады диде Эльвина. Ансы да күренде, ул дөрес әйтте аны. Ләкин барыбер тырышлыгың өчен рәхмәт. Ул тырыш табылырга кирәк барыбер. Барыбер сәхнәгә чыккач, син җаваплылык хисе тоясың. Син аны сизәсең. Синең нишкә генә күңелең булса да, мин аны сиздем. Күңелең нишкә, ул барыбер дулкынланасың, борчыласың, күренә. Ул синдә генә түгел, ул бездә дә тавыш кайчагында карлыгып китә, арып та куя кайчагында. Әле залда төрле кеше утыра бит, ансы да әйтәнең, әле менә шуларны алдан белеп дип әйтмим инде. Biz bit hozir senga kengashlar beramiz. Artist bo'lganda mana shunda esga olirga kerak. Baribir o'zingni nechikdir nig'roq tuturga kerak. Aybet ham o'zingni kuchingni ruschalab aytganda Rashid aytnadansida bor. Ablay sen молодец. Senga 10 ball. Динә, рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа шулай җырлап, моңланып яшә. Озатып калабыз. İlham abinin tağın bir sözü, халык көйләрен саклау, аларны җырлау, халыкны да саклау, милли хис тойгыларын уяту дигән ул. Һәм инде әйдәгез Иван Пугачевны каршы алыйк.
Әфәрин сиңа. Мина қалса, İlham abi repertuarınдағы bu ең қуатлаулы жырларының бірісі. Bu İsrail жыры түгел. Bu Гадигин жыр түгел. Бұл үш үліштен тұрған жыр бұл. Мұнда мен бұл жырға мәңгі алынмайым. Çünkü ол пик қуатлаулы. Ну, молодец, Иван қорықмаған, алынған. Әлі бұл ешті бұл балаларға тауышларына қарап бәй берге ярамай. Çünkü әлі бұлар 2 тапқыр, 3 тапқыр өзгереді тауышлары. Міне бүгінгісі шушы вақытта, шушы яшінде бұл жырны бұлай етіп қорықмайша алынып, шуны еріп шыққан үшін зор рахмет. Мен бұл балада үміт бар деп ойлаймын, мен аңа оңыштар тілеймін. O 9 деген аңлатайынды. 9. Саатай белән килешмәйче булмый. Бу җыр чыннан да җиңел түгел. Бу җырны үземдә башкардым. Әйбәт җырладың, бөтен нәрсә урында. Тик өскә менгәндә әлегә шулай ярый ул. Диапазон буенча менгәндә тембрыңны югалтырга тырышма. Менә урта тирәдә җырлаганда, менә син тембрың бик матур үзеңнеке. Тегендә инде ул билгеле, ул бераз әле ясалма анда. Ул теге техника, тавышка техника урнаштырганда ул шулайрак башта булыр. Ләкин онытма, тембрың өстәдә яңгырасын. Синдә бик матур тембр. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. 10 сәйлән. Әфәрин. Бик әйбәт барасың, ләкин әле безнең тагын бер жюри агзасының фикерен ишетәсебез бар. Иван, шыннан да бик катлаулы җыр башкардың син. Һәм син җырлаганда менә мин синең белән теге бер дулкында сулап утырдым шикелле, көч биреп утырдым шикелле, сиңа беләсеңме? Бу шыннан да шундый теге конкурс җыры. Әле сиңа бу җырны әле күбрәк тә җырларга кирәктер, теге сиңдереп бетергә кирәк үзеңә бу җырны. Мин гомумән шундый шатланып утырам бүген менә шушы фестивальдә утыруыма. Шундый матур әсәрләр, шундый матур балалар. Бәхетле бул, уңышлар телим. Һәм миннән сиңа 10 сәйлән. 10 сәйлән, Әфәрин. Узатабыз. Бу сокланып торган күзләр янәшәсеннән үткәреп җибәрәбез сине. İlham абыйның нинди генә югарлыкка ирешсә дә бик гади кеше булып калганын бик күп кеше шәхсән белә. Ә инде менә безнең егетләребез, кызларыбыз да тормышта бик гади балалар. Илназ Харисовны каршы алабыз. Баш астыннан күзен сирпеп, карый бигрәк серле итеп, җанда дәртләр кузгала. Яратсаң яр итә белә, вәгъдә бирсә көтә белә, безнең шибәр кыз бала. Хәтерләрен калдырырлык сүз әйтмәгез, аңарга сүз әйтмәгез аңа. Хәтерләрен калдырырлык сүз әйтмәгез, аңарга сүз әйтмәгез аңа. Ярар микән дия, кыска юбкаларда кия, калышмаска үзара. Заманча атларга кирәк, әдәптә сакларга кирәк, ништәсең соң кыз бала. Татар кызы бигрәк тыйнак, сәбәпсез дә кызарала, сәбәпсез дә кызара. Татар кызы бигрәк тыйнак, сәбәпсез дә кызарала, сәбәпсез дә кызара. Казагы да, кыргызы да, үзбәге дә бик кызыга, татарлардан кыз ала. Татар кызы бигрәк тыйнак, гашык итә барчабызны, күз тидермик без аңа. Ике
yaş gibi kızlara. Eyvah. Ну все, подкупил. No, прием, ne dediler hele? Koş astından күзен сирпіп, қары бигрек сірлейтіп, жанда дәртлер қозғала. Яратсан ярайды білі, вәғді бірсе күтті білі, біздің шибір қыз бала. Хәтірлерін қалдырарлық сөз әйтмәгісіз, аңарға сөз әйтмәгісіз аңа. Хәтірлерін қалдырарлық сөз әйтмәгісіз, аңарға сөз әйтмәгісіз аңа. Söz etmegisiz ona, bizden şiber kız bana. Ay hay Илназның түз басып тұрулары бит әле. Янәшәсендә шулай ук әзрәк җилкәләрне артка җибәрәс килә башлый. Егетләр аңладылар бугай, мәхәббәт турында җырларның серләрен. Илвинага гына карап җырлыйлар. Ой, берсе җыр башкара, берсе чәчәк бүләк итә. Башына әйләндерәләр бу егетләр бүген. Нәрсә әйтәсем килә? Беренчедән, син бик артистизм күренеп тора сәхнәдә синең. Ondan соң теге шундый тиз темптагы җыр булса да, әмма дә ләкин менә мин игътибар иттем синең соңгы ноталарыңа. Ничек син әкрен генә теге русча әйтмешен не бросаешь фразы, җыеп төгәлисең фразаларыңны. Менә шушы моменты миңа бик ошады синең. Тавышың матур яңгырый, тембрың бик матур, үзең матур. Гомумән мин теге артист кеше матур булырга тиеш, матур костюмнар, карарга күзгә дә рәхәт, колакка да рәхәт. Әле чәчәкләр дә бүләк итәләр. Миннән сиңа 10 сәйлән. Рәхмәт. Бездән сезгә чәчәк, Сездән миңа сездән сәйлән. безгә сәйлән. Инде Салават абый. Менә мин шаккатып утырам. Bunlar barda bir nide, bir derecedeki başkarışçılar ne işlettir? Birisinden birisi uzdurup kodlalı jır söyleyenler. Көңілге рәхәт, çünkü bu jırlar köpten jırlanmay. Bunlar gada jır түгел, bunlar bir jışıda başkarmay. Менә әлләнди jırlarını күтәреп чыкканнар балалар. Şunысы куанычлы. Мин bir cümle bilen gene beya koyam. 9 seylen икәнен yazılan. En mühimi İlnaz sahneye ne işin çıkkanın bile. Çıkkaç işleyi. O jüri kızlarında kure İlvin apasında kurup aldı. Şu vakitte ona da yetişti, bizge de yetişti. Jırında jırladı, sahneye çıkaç yaşarak gerek. O jırla 3 minutluk, 4 minutluk jır içinde yaşap alsan, o an tamaşaşı size, tamaşaşı kure, şunu aytam bit. Sahneye ne işin çıkkanın bizi bilip jırlıyor. Onu şartlarım minana. Рәхмәт. Рәхмәт, 9 сәйлән. Шуны гына әйтәсем килә тагын өстәп, сәхнәдән җырлавыңнан башка барсы да югары дәрәҗәдә син әле кеше буларак та бик әйбәт кеше. Күзләреңнән күрәм, шундый әйбәт кеше син. Менә шуны да югалтма. Рәхмәт. 10. 10 сәйлән. Илһам абыйның шундый җыры бар, Казах кызы. Инде бу җырны күптән ишетмәгәне, татар кызы Илназ аеруча рәхмәт сиңа әлеге җырны сайлаганың өчен. Озатып калабыз. Рәхмәт. Кешенең асылы тышкы кыяфәтеннән генә түгел, эчке кыяфәтеннән тора бит. Әгәр дә эчендә милли хисләре, хис кичерешләре калган икән, димәк ул яши. Асылыяр Асыл Хуҗинаның тышкы кыяфәте дә, эчке торышы да матур икәне аңлашыла.
күзеге Корап йылмайғандар Болғи бізінің Қозаны ерақтан Қыры жерді шолы Деңгізіде Көзімізге Қолқыңы татарстан Қойығына кетіп Айларға бармадым Сағынып қойдым иділім тоннарын Көпіме жырлар, жырлый халқым бүгін Туған жерім сенің турында Мен бәкітлі сені сүйемін Әйте олсам шушы жерімді Қойығына кетіп айларға бармадым Сағынып қойдым иділім тоннарын Сәхнәдә сиңа, син дә сәхнәгә килешеп торасың асыл яр. Әйдәгез, күптән башлаганыгыз юк. Филүс әфәнде сездән башлык әле. Башлыйк. Метам исемең дә асыл яр, бик матур, фамилияң да бик матур, җырың да бик матур, тавышың да бик матур. Әле Үзең дә бик үзең дә бик матур. Менә монысы бик мөһим әйберләрнең берсе. Сәхнәгә матур кешеләр кирәк инде. Халык бит тавыш белән генә түгел, әле тышкы кыяфәт белән дә хозурланырга Шансызмы, тиеш. 13 яшь. А? 13 яшь, 13. Кая үсә бу балалар диярсең? Әйе, шулай инде. Аннан соң күренеп тора инде классик вокал белән шөгыльләнәсең. Бу сиңа бик килешә тавышыңа. Фортепианоларда мин укыдым, монда фортепианода уйныйсың. Булар бик кирәк. Музыкаль яктан грамотный булырга кирәк. Шуңа сиңа уңышлар. Рәхмәт бик зур. Бу җыр өчен бик зур рәхмәт. Ничә сәйлән булды? 10. 10 сәйлән. Рәхмәт. 10 сәйлән. Илвина. Шуннан да әйтәсем килә, асыл ярның чыгышын рәхәтләнеп карап утырдым. Рәхәтләнеп кушылып җырлап утырдым. Барысы да булып чыкты. Барысы да матур. Мин сиңа бары тик уңышлар гына телим. Үзең шундый матур. Теге әниләр әйтмешли, үзеңне саклап йөр. Күзләр тидерә күрмә. Барысы да син булганча булып чыксын. Рәхмәт. Миннән сиңа 10 сәйлән. Бу йомгаклау чыгышы булды. И җырда шул чакта теге туры килеп тора. Теге нокта куя торган җыр. Бу бүгенге бүгенге эшкә бик матурсың. Тавышың шуннан да классик юнәлеш. Шулай дәвам ит. Чөнки кайсы бер бала теге зенә башлый. Тегесене ярата, бу җырга гашык була, бу юнәлешкә китеп карый. Шуңа күрә башланышы дөрес, менә классик юнәлеш, шулай дәвам ит. Үз өстеңдә эшлә, син бик тырыш бала, ныклы тугыз. Һәм инде лайыклы булдың син әлеге югары бәяләүләргә асыл яр. Без сине тәбрик итәбез. Чыгышың белән сыкландык, синең белән сыкланып карап тордык. Һәм инде шунлап та караган сайын күз тимәсен дип әйтәсе килә. Рәхмәт сиңа, безне шатландырганың өчен. Рәхмәт. Рәхәтләнеп утырам. Менә конкурсантларга карасак, шуннан да репертуар ягыннан да, мөмкинчелекләре буенча да карасак конкурсантларны, техника ягыннан да, музыка ягыннан дип әйтим инде. Шуңа күрә минем бу проектка бары тик озын гомер генә телисем килә. Әле тагын күп еллар шунда күрешеп, менә шушы балаларның
Алга таба ничек теге юнәлешләрен карап, үзгәрүләрен карап яшәргә насип булсын. Рәхәт яшик. Амин, шулай булсын. Амин. Мында катнашуым беренче тапкыр. Эльвина әйтмешли, мин мында бик рәхәтләнеп, хозурланып утырдым. Һәм бүгенгә һәм шушы алдагы бер 3-4 көнгә минем кәефем күтәренке булачак бу фестивальдан соң. Чөнки күңелем тыныч булачак. Шундый балалар, алар төрле яктан талантлылар, тавышлары дисеңме, үзләренең самимилары белән, үзләренең тырышлыклары белән. Әле безнең милләтнең, безнең җыр сәнгатебезнең киләчәге юк түгел, менә бар ул дип әйтергә. Һәм менә шундый күңел тынычлыгы белән, шундый күңел тынычлыгы бүләк иткәнегез өчен Шаян ТВ каналына, Сәйлән фестиваленә бик зур рәхмәт оештыручыларга, менә бу балаларның әти-әниләренә, укытучыларына рәхмәт. Шундый зур эш башкарасыз. Сезгә чын йөрәгемнән бик зур рәхмәт. Жыр яши икән, моң яши икән, халык та яши дигән сүз. Иң халыкчан җырчыларның берсе Салават абый, сезгә сүз. Бик зур рәхмәт. Мин хәтта язып та куйдым менә шу үземнең әйтик нигә Черновикка. Шаян ТВ бик зур эш эшлисез. Сезгә бик зур рәхмәт. Татар җыры, татар моңы өчен, татар теле өчен, милләт өчен борчылып яшәгәнегез өчен. Чөнки борчылырга сәбәпләр бар, кызганыч. Шуңа күрә бик зур эш эшлисез. Шушы балаларны тәрбияләмәсәк, аларны татар рухында, аларны икенче рухта тәрбияләү өчен бик тиз табылачак. Без аны күреп алып, тотып алып, аңлатып, менә сиңа шулай кирәк, сиңа булай кирәк дип киңәш бирсәң, барыбер ул теге әйткән белән әйтмәгән бер түгел. Менә мин бүген мин сөйләп утырам, шундый матур балалар. Менә булар инде әзрәк кенә уже тормышны аңлаган балалар. Буларга әйтеп була, буларга тыңлый беләләр, булар аңлый беләләр. Мин бүген килгәнемә сөйнеп утырам. Шакырсагыздан килербез вакытка карап. Мин сезгә рәхмәттән башка бер сүз әйтмим. Шаян ТВ-не мин кай вакытта секретип кенә китәдем, пульттан хәзер туктатып торып, карыйсы булачак. Уңышлар телим. Матур тапшыру. Иң мөһиме кирәкле милләткә, татарга кирәкле тапшыру. Озын гомерле булсын тапшыруыгыз. Мин сезнең белән. Рәхмәт бик зур. Моны белү дә безнең өчен зур дәрәҗә һәм инде дөресен генә әйткәндә сезгә дә зур рәхмәт. Сезнең бәяләрегез өчен, сезнең киңәшләрегез өчен, чөнки инде шундый зур уңышларга ирешкән кешеләрдән киңәшләр дә, сүзләр дә шул ук балалар тарафыннан гомумән башка төрле кабул ителә. Халыкның үткәнен, омтылышын, тарихын, җанын тоймасаң, шын җырчы булуың икеле дигән Илһам абый Шакиров. Димәк, Илһам абыебыз ул әле бөек җырчы гына түгел, ә шын фикерле шәхес тә булган. Шулай итеп, без аның теләкләрен, сүзләрен сезгә мул иттереп сөйләдек. Һәм бу да яшь буынга үрнәк булып, фикер булып яңгырап калсын. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, Сәйлән фестивале сезнең белән сау булаша һәм киләсе очрашуларны көтеп кала.